Жаңалықлар шығарылышы өзішін башлап жіберді. Студияда Олина Валиева, есенмісіз? Жевлілер хам автомобиль ертушілер күлдәуіклерге зорлана. Оларның ең зурларын Лилия Гатина борлап қайтты. Шәһәрдәшләр хайыр заводында эшләүчеләр коронавирус таратады бір шыла ауруны ничек контрольда тоталар. Быелдан Чаллының онкодиспансерында йомашышны радиотерапия белән дәвалап булачак. Медицина учреждениесенә махсус проект кысаларында җиһазлар кайтарылачак. Ишек алды бассейнга үрелде. Безнең редакциянең кайнар элемтәсенә С-32 йортында яшәүчеләр шундый хәбәр калдырды. Шәһәрдәшләр көн саен су аша йөрергә мәҗбүр. Идарәче компанияга күп санлы мөрәҗәгатьләр нәтиҗә китермәгән. Урынга Лилия Гатина чыкты. Валентин Струихин күп еллар С-32 йортында яши. Бу хәл елдан ел кабатлана, ди шәһәрдәшебез. Су бер үк урында җыела. Вот такой озеро стоит, хоть ты рыбу лови. У каждого уже сейчас спросите, да, он тоже так же скажет. Вот болото стоит, здесь выйти невозможно, пахнет. Ну это ненормально. Вот она начинается с первой дороги, начинается прям вот вся Сидоровка здесь, мы плаваем. Автомобиль хуҗаларында бу проблема берүче Евгений Шабалдин сүзләренә караганда зур күләве һәм кар боткасы аркасында машинаны күрше ишек алдында калдырырга туры килә. Вся Сидоровка здесь собирается, вся вода. Она сверху сбегает через последнюю дорогу и вся сюда стекается. Здесь постоянно потоп, еще зимой машину топит и летом даже топит. Бу проблема турында Жилкомсервис идарәче компаниясында беләләр. С-32 йортында яшәүчеләр даими рәвештә гаризалар калдыра. К сожалению, ливневой канализации, которая бы в достаточном объеме могла обеспечить отвод талых вод, там нет. Поэтому мы со своей стороны принимаем следующие меры. То есть это прорубка канавок специальных, наши дворники этим занимаются, которые отводят эти воды. Это работа техники по графику. И по необходимости как в рамках противопаводковых мероприятий мы можем установить специальные трапы. Но есть, конечно, особенности, мы не можем ими перегородить проезжую часть. Жилкомсервис идарәче компаниясында бу мәсьәлә безнең ишек алды программасын гамәлгә ашыру кысаларында хәл ителер дип өметләнәләр. С-32 йортының ишек алды 2020 елда старт ала торган республика программасы исемлегенә кергән. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Татарстанда 4 шәһәрдә җылылык шелтәрләрен ремонтлауга быел 240 миллион сум тирәсе акча тотылачак. Тиешле тендер Россия дәүләт сатып алулары порталында бастырылган. Документлар буенча Казанда ремонтка 74,5 миллион сум акча тотылачак. Чаллыда 106 миллион, Түбән Камада 47,5 миллион, Зәйдә 10 миллион сум. Узган елны дәүләт сатып алулары нәтиҗәләре һәм конкурсы процедураларын үткәргәндә ил күләм проектларны гамәлгә ашыру вакытында 234 миллион сумга якын акчаны Татарстан янга калдыра алды. Шуны да билгеләп үтик, әлеге сүз бер лот турында гына бара. Дәүләт сатып алу порталында тендерлар тагын үткәреләчәк. Димәк, Чаллыда җылылык шелтәрләрен төзекләндерүгә 103 миллион сумнан да артык акча тотылачак. Чаллыда эшләүче Кытай инвесторлар эпидемиологик хәлне контрольда тота. Видеоконференция форматында шәһәр башкарма комитетында журналистларның сорауларына Хайр Рус компаниясының генераль директоры Сунь Чжэньхуа җавап бирде. Шәһәрдәге предприятиянең 3 заводы бар. Бүгенге көндә 10 Кытай гражданы эш визиты белән Чаллыда. Төп менеджер сүзләренә караганда, хәзерге вакытта компания хезмәткәрләре махсус программада теркәлә һәм үз сәламәтлекләре турында хәбәр итә. Аларның берсе дә коронавирус белән авырмый. 30 гыйнварда Кытайдан килгән 2 кеше генә карантинда, алар инде барлык кирәкле анализларны биргән, хәзер нәтиҗәләрне көтәләр. Компания җитәкчелеге тарафыннан махсус режим урнаштырылган, һәр көнне барлык хезмәткәрләр дә тикшерү уза, бигрәк тә Кытай гражданнары. Әлегә авыру очраклары юк, мондый режим корпорациянең партнерлары өчен дә эшли. Роспотребнадзор белгечләре мәгълүматларына караганда, дөньяда коронавирусның 14411 очрагы расланган. Иң күпчелеге Кытайның Хубэй провинциясында. Анда 9000 очрагы теркәлгән. Күпчелеге җиңел 14,6% авыр формада. Бу 2100 очрак. Үлем күрсәткече 2% тәшкил итә. Все китайские граждане, когда они приедут в Набережные Челны, чтобы обслуживать наш проект, нужно заранее зарегистрировать, подать все сертификаты здоровья и заранее зарегистрировать даты командировки, чтобы мы заранее узнали и вовремя их проводить в больницу, сдавать все
анализ заранее. Быйыл Шалының онкологик диспансерында йоманшашны радиотерапия белән дәвалап булачак. Республика клиник диспансерының Әлмәт һәм Йоршалы филиаллары сәламәтлек ил күләм проекты кысаларында медицина җиһазлары белән тәэмин ителде. Барлыгы 491 миллион сумлык җиһаз кайтарылды. Узган елда бу программа буенча онкологик авыруларны башлангыч стадияда ачыкларга мөмкинлек бирә торган авыр техника, МРТ аппаратлар, рентген диагностика җиһазлары, маммографлар сатып алынды. 2024 елга кадәр онкология хезмәтен ныгыту җиһазлау өчен республикага барлыгы 2 миллиард сум акча бүлеп бирү фаразлана. Ракны хирургия юлы белән дәвалау, химиотерапия, радиотерапия ярдәме барлык филиалларда да булачак. Шәһәрдәшләрнең танылган рәссам Питер Пауль Рубенсның оригинал эшләрен күрү мөмкинлеге бар. Картиналар галереясында аның күргәзмәсе ачылды. 4 гасырлык тарихы булган Рубенс картинасы галереяда үзәк урынны алып тора. Мария Магдалина белән апасы Марфа картинасын безнең хәбәрчебез күреп кайтты. Эрмитажга Мария Магдалина белән сеңлесе Марфа картинасы 1931 елда эләгә. Картинаны сатмасыннар өчен аны документларда күчермә буларак күрсәтәләр. Петербургта картина 45 ел буе тора. 1976 елда гына аны Ирби дәүләт музеена бүләк итәләр. Тузан белән капланган саргайган картинаны реставратор 1 ел эчендә рәткә китерә. 2013 елның май аенда картина чын дигән хәбәр чыга. Әлегә картина 400 елга якын. Картина май белән язылган, аның авырлыгы 50 килограммнан артык. Перевозят в специальных машинах с климат-контролем и измеряют световой и также температурно-влажностный режим везде, где присутствует картина. Особо щадящий режим света, то есть когда нет зрителей, мы должны выключать, чтобы картина не повредилась от лишних солнечных лучей, так как картина, они должны отдыхать. Картиналар галереясының зур залында Питер Пауль Рубенс һәм башка бөек голландларның 60-тан артык күчермәсе тәкъдим ителгән. Гравюраларда тарихи һәм библия сюжетлары, рәссамнар һәм замандашлар портретлары. Экспозиция 22 мартка кадәр эшләячәк. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Приглашаем с 12 по 14 февраля в выставочный центр «Экспокама» на всероссийские выставки «Нефть, газ, химия, экология» и «Энергетика Закамья-2020».